да шуны сөйлейлер. Мәскәү минем өчен приоритет. Туган як җыры буенча бит әле яңа пост чыкты. Просто күрештек тә. Давай. Озакламай минем яңа җыр чыга. Сине хочу тип атала. Старательно. Бу сөйләшүне дөрес алып бармаган кешеләр әле существуетмы? Юк? Юк. Татарстанга кергәндә акчасыз монда кире булмайды. Следующее, любая договоренность только в присутствии меня. Элвин Грей на приколе. Сәлам, бу маршрутка проекты. Биредә сиңа да, миңа да яхшы таныш шәхесләр шәһәр буйлап яраткан урыннарын, урамнарын, биналарын бер сүз белән әйткәндә яраткан маршрутларын күрсәтәләр. Әйдәгез, чакырылган кунагыбыз белән якыннан танышабыз һәм шәһәр буйлап сәяхәтебезне башлап җибәрәбез. Татарстанның һәм Башкортстанның трендсеттеры. Рекордлы санда дуэтлар яздыручы. Татарстанның атказанган Башкортстанның халык артисты Элвин Грей. Сәлам. Ничек хәлләр? Әйбәт. Сез кичәге зур концертлардан соң? Без көндә концертлардан соң, көндә, вот әле бүгенге бер генә көн ял. Һәм инде какой ял? Хәзер сездән соң сразу концертка яллар юк. Безнең тапшырубыз маршрутка дип атала һәм без шәһәр буйлап артистның яраткан урыннарын Ничә без атлап тогда йөрибез маршруткага. Без шулай әзрәк Миндә ул хәзер трамвайда йөрербез, или троллейбуста берәй. Аның бит ни бар, файдасы бар артистларга, алар гел машинада йөриләр. Зато сәхнәдә Юк, мин сәхнәдә ровно 10 тысяч шагов эшләйм көнне. Концертта. Минем сәгатьтә гел Шунда җыеламы? Если әзрәк булса, значит, мин думаю, значит, не доработал. Если 10 мең булса шагов, значит, нормально. План үтәлгән. План выполнил. Һәм мин Элвин дип, Радик дип сорадым. Һәм мин моның теге ниндидер тарихын табырга тырыштым. Беләм, сез Элвин Грей буларак күбрәк Татарстанда танылган. Да, Менә аның каян уйланып чыгарылган исем бу нәрсә белән бәйле? Ну, Мәскәүгә күчеп киткәч, мен әйтәм, наверное, надо псевдоним уйлап табарга, потому что Мәскәүдә гелдә Радик дип әйтергә, ну, кыен була. Родион дип әйтәләр инде. Һәм уйланып, думали, берәй рус исем табарга может. А потом лучше думаем, какой-нибудь западный придумать. Һәм инде шулай итеп западный исем табып, Элвин Грей. Ул инде төрле илләрдә лә җиңел әйтелә, һәм инде бездә лә. Вот балалар кем TikTok'та утыра, улар гелдә Элвин дип йөгереп киләләр дә, или берәй кем Радик дисә, улар говорит, его же не Радик зовут, говорит. Это же Элвин, там, настоящее имя Радик. Кстати, ну, мне кажется, куплар даже белмәй минем Радик исемен. Ну, барыбер менә мәсәлән минем яшь һәм миннән олырак булганнар белә, ә бит гадәттә мәсәлән шул Иркә. Аның псевдонимы Иркә, шуны исемен бөтенләй дә белмиләр. Ничек әле исеме? Мин даже сам белмим. Мин дә белмим. Ләкин белә ул теге шуны исеме түгел икән. Бүген очрашкан беренче урыныбыз бу филармония бинасы. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе 1937 елның 21 августында Татарстан АССРның Халык комиссарлары советы карары белән оештырыла. Филармония республиканың барлык иҗат кешеләрен, җырчыларын, биючеләрен, музыкантларын бер үзәккә туплап, аларның мөмкинлекләрен тагын да үстерү һәм музыка сәнгатен пропагандалауны максат итеп куя. Милли музыка мәдәниятенә керткән бик зур өлеше өчен һәм Габдулла Тукайның тууына 60 ел булу уңаеннан 1946 елны Татар дәүләт филармониясына халкыбызның бийек шагыйре исеме бирелә. 1950 елларга кадәр филармония Пешен базары мәчетендә теркәлгән. Аннары Островский урамындагы йортка, 1970 елларда Гоголь урамындагы 4нче йортка күчкән. 1955 елда хәзерге Павлюхин урамында яңа мәдәният сарае барлыкка килә һәм филармониянең төп бинасына әйләнә. Татарстанга килгәндә Мәскәүдән. Ну, барсыда уникста куя торган зур артистлар. Һәм инде без уйлайбыз, наверное, попробовать надо берәй нормальный матур залдан, где әз генә урыннар. Хоп, бер көн куйдык, 2 көн, 3 көн. Нинди көн куябыз, сатылалар гыя. Бу беренче концертларыгыз мәле кызым? Беренче концерт. 2 көн куябыз, билетлар сатыла. 3 көн куябыз, билетлар сатыла. Думаю, наверное, пора уже что-то побольше. Мин күз алдыма китәргә дирим, берәр клуб, яисә берәр заманчарак шундый сәхнәләр. Юк, безнең бит зритель клубы түгел.
Вот даже әлі де, хоть дискотечный жерлар болса да, но халық, вот кімдер миңа келе, олар совсем клубный түгіл. Арасында бар контингент клубный, но біздің ет балалар бар көп. Потом үлкендер, которые клубқа келмейлер. Поэтому біз келді, вот өзімізге айттық, все біз ДКшный артист, дворец культуры, потому что анда ғайла менен келе алалар, балалар менен келе алалар, әвейлер, яулық білен. В общем, вот шундай формат, һәм инде біз прямо в точку попали. Нишап филармония, потому что анда оборудование ебет ине, шул вакытта. Түрлі заллар, ну бите залларда андай прокат алырга керек иде, а мында уже бар иде. Так что филармонияга рахматлымын. Һәм үзәккә дә якын. Үзәккә дә прям центр. Анда хәзер инде экспога ничек килергә уйларга кирәк алдан. Biz заранее уже продумали. Метро менен сөйләштек, Аэроэкспресс. Экспресс менен сөйләштек, автобуслар менен сөйләштек. Так что кемнәр киләсе килә бит инде шу урында очрашалар да и Бергә. көтүп кала бит дигәндә экспода. Син иҗат юлыңны 14 яшьтән башлыйсың. Әйе. Һәм менә 15 яшьтән үк актив рәвештә концертларда катнашкан идем дип сөйләгәнең бар. Әмма нинди концертлар иде син ул? Чөнки мин берничә вариант уйлап карадым. Беренчесе инде ул мәсәлән мәктәп ниндидер салара, икенчесе бәлки ниндидер артистның командасы булгандыр. Уже Өфөдә зур центрда концертлар булганы, площадьларда уже шакырларында, потому что 14 яшьтә язган җырлар уже Башкортстанда популярны иде. Уже радиола минем җырлар яңгырый иде. Һәм инде минем уже 14-15 яшьтә уже альбом бар иде. Так что Башкортстан буйлап төрле авылга кирсәм, мин анда уже концерт куярга мог. Һәм инде төрле артистлар менән йөреп, зур артистлар белән кайда гына кысылырга можно, везде кысылып чыкеренем, и в общем. Вә үз нәтиҗәсен китергән бит ул. Но Хәзер бит күз алдына китерү авыр 14 яшьлек бала альбом чыгарып, һәм теге аңлар идем әле мин сез ниндидер big boy яисә артистлар гаиләсеннән булып, анда әти-әни янда йөреп, алар төртеп җибәреп, сәхнәгә чыга торган булса, сез гади төзүчеләр гаиләсеннән һәм әлбәттә әти-әни булыша компьютер алып бирә мәсәлән. Әйе, ул, наверное, 17 яшьтә где-то. 17 яшьтә әнем компьютер алып бирде, кредитка ито. Но 14 яшьтә минем компьютер юк иде. Без мәктәптә либо информатика дәресендә шәп кенә безгә өйрәтә торганнарны. Кстати, мине учитель, укытучы өйрәтте, ничек музыка язарга. Информатикада. Говорит, кара, монда можно җир. И китте барды. Бер дус җегетнең ничәдер туган браты бар иде. Келде выходной, где-то пятница уже. Кичкә чыгып китәбез. Воскресеньеның, ну, прямо соңга тиклем утырып, кайтып китәбез. Шулай итеп келде. Бергә музыка ясадыгыз. Бергә, каждый выходной. Ул егеттә генә компьютер бар иде, мощный. И мин кайтам да өйгә әйтәм, компьютер кирәк иде, компьютер. Һәм инде шулай итеп 17 яшькә тиклем түздек инде. Кунакка йөреп музыка эшләп. Нинди бит әле ул әнинең аңлавы, теге нинди шуп эшләп йөрисең син нәрсәгә кирәкми ул дип түгел, шуннан да аның кирәклеген аңлап, шунда ярдәм күрсәтүе. Вот именно мин бик тә рәхмәтлемен әнигә. Халыкка әйткем килә. Бала яратып эшләгән эшен карап, аңа ярдәм итсәгез, ул самый главный дөрес булачак. Бу дөрес булачак дип уйлыйм, потому что мин мамага рәхмәтлемен, чөнки прямо ул мине күрде, әйтмәде, җырлама дип, шулай дип ярдәм итте инде. Безнең икенче ноктабыз. Һәм бу тапшыруда безнең беренче тапкыр бу урынга алып киләләр. Күп кенә локациялар инде 10-шар тапкыр кабатланды. Монда без беренче тапкыр килдек. Без Акбарс аренада. Әйе, Акбарс арена. Акбарс арена стадионы Россиянең иң зур стадионнарының берсе дип санала. Ул үз эшенә 45,379 кешене сыйдыра. 28 гектар территориясы булган стадионны төзү 2010 елда башлана. Ул 2018 елгы футбол буенча дөнья чемпионатын үткәрү өчен төзелгән беренче футбол стадионы.
Тирлі елларда әлігі стадионда холық ара масштабындағы зур оқиғалар уза. Олар арасында 2013 елда универсиада, 2015 елда спортның су түрлері бойынша дүния чемпионаты, 2017 елда конфедерация кубогы, 2018 елда футбол бойынша дүния чемпионаты, 2019 елда WorldSkills стандартлары қысаларында хінәри исталық бойынша 45-ші дүния чемпионатларының ашылу һәм ябылу тантаналары. Акбарс Арена стадионы медиа фасады Full HD форматында эшләүче Европадағы иң зур экран. Ул социаль әһәмиятле вакыйгаларны турыдан-туры трансляцияләү һәм кино күрсәтү мөмкинлеге бирә торган уникаль реклама мәгълүмат чыганагы булып тора. 2019 елда Казан Арена рәсми рәвештә исемен үзгәртте. Хәзер стадион Акбарс Арена дип атала. Стадион Рубин футбол клубы өчен аренасы буларак хезмәт итә һәм күп функцияле комплекс эшен башкара. Шулай ук монда күңел ачу шоулары, концертлар, мәдәни масса күләм чаралар да үтә. Бұл біздің следующий этап концерт қою. Ошында именно. Бу сезнең максатыгыз? Конечно. Мақсат булырга тиеш, потому что уже күпме концертлар карадым. Мен бұл залда вот яңарак кына Агучиндин концертында болдым. Һәм яй досның Руки Вверхның концерты болачак тоже. Шунда киләчәкбез. В общем, килеп карап, думаем, так, былай эшләнәләр, значит, 1 елдан, 2 елдан біз обязательно должны сделать еще мощнее. Мен концертқа исключительно только опыт алырга гына киләм. Например, әлеге программада вот менің Араш менән бер вакыт выступать иткәндә, мен онан бер фишканы алдым. Мен планшет менен килде сахнада там. Икенче выступлениелар күреп калдым бер артистларда, думаю, о, вот это прикольная фишка, надо использовать. Так что концертка мен исключительно только езжу за опытом и за звучанием. Россия артистларынан үрнәк аласыз һәм Россия артистлары белән инде хәзер күп кенә фитлар да булды. Моның белән безнең башка бер татар артисты да мактана алмыйсыздан башка. Әмма бер татар артистының концертына шулай итеп барып, менә ниндидер нәрсәнедер карап, өйрәнеп, андай артист бармы, сез барып карап, өйрәнә торган? Ну, если моңды гына, моңны тыңлап. Техник яктан юк. Техник яктан юк. Техник яктан безнең, ну, юк, потому что. А былай тавышны тыңлап, тавышны, конечно, вообще бесспорно. Даже унда мен карамайм да, только тыңлайм, потому что татар эстрадасында бар көчле тавышлар, бик көчле тавышлар, бик тә яратып тыңлаган артистлар бар. Но тырышкан артистлар бар, кстати. Почему? Бар буна әлеге вакытта Ришат Тухватуллин очень хорошо аппаратур ягынан молодец эшләй. Оның өзінің прокатный компаниясы да бар, үзе дә эшләй. Вот ул яктан молодец. Кстати, гелдә пультларының, колонкаларын, гелдә там нинди свет куярга. Вот, кстати, наверное, ул татар эстрадасында молодец. Именно техника буенча. Да. Чөнки мин бу сорауда бөтенләй дә дилетант һәм мин теге бик тырышып тыңласам да, мин моны аңламаячакмын һәм шакыра бу фикер А буенча. чтобы площадка концерт куйыр өчен, представляете, сколько надо вообще? Менә вот именно что не представляю да. Вот. Менә шуңа күрә минем кебек дилетантлар карый да нәрсәсе бар инде ул. Вот представьте, монда 40 мең. 42 мең, что ли, или күпме там, если не ошибаюсь. Татнефть арена, анда 10 мең. Ну вот умножайте на 4, и тегендә, и аксаны можно умножить на 4, потому что даже килгән халык та ошо стадионга, Акбарс стадионына, ул акчага даже аппаратны сатып алып, машинки. Бында концерт куярга керек только шоу күрсәтергә. Вот без башкорт татарлар да шундый шоу эшләй алабыз. Мин уже монда где-то 3 ел килеп йөрим. Уже все, ну, уйланам. Кайсы яктан куярга, бу якка концерт куяргамы, бу яккамы. То есть уже 3 ел буена уйлыйм, ничек, нинди форматта концерт эшләргә. Сез бу әйбер турында уйлана башлагансыз икән, димәк инде
Бу хыйшиксез булачак. Болашақ. Сезнең махсус музыкаль белемегез юк дип беләм. Институттан ниндидер югары белем алмадыгыз. Юк. Бала буларак әле яшүсмер буларак 14 яшыгызда җырлый башлыйсыз. Димәк инде сез музыкаль мәктәпләрдә шөгыльләндегезме? Яисә ул вакытта да ул ниндидер хобби гына идеме? Курай түңәрәгенә йөренде. Баянга. Төрле. Ну, нинди түңәрәк генә йөрмәдем, монда каратега, вышивание, виш бүтән булган түңәрәкләргә йөреп карадым, но сайладым музыканы инде. Һәм курайны уйнап карагач, дидем, вот это класс, мне нык охшады, и все, пошло-поехало. Менә вокал белән шөгыльләнә идегезме шулайча бу хыйшикме? Юк, минем курай укытучысы әйтә торган, Радик, слушай, синең тавышың да бар бит, А минем уже музыкальный слух бар, но он понял, что он төрле музыкалар уйнай, а мин так хоп, повторяю. И потом, слушай, жырлап карагыз, все-таки синең тавышың бар. И курай түңәрәгендә йөргән укытучы миңа музыкага гына направил, и мин яйлап, курай менән җыр була торган. Кстати, минем шундай хыял бар, хәзер берәк курай менән җырлашырга. Үзегез уйнап, үзегез җырлап. Гомумән практика бармы соң хәзер уйнаштыргалык? Ну, можно. Бармактарды онытмаган, поэтому... А баянда? Баян, наверное, сложнее будет баян. Все-таки курай якынрак. Артист булуымны әтиң теләгән бик. Ул гелдә әйтә торгайны, улым зурайгас артист булачак дип. Һәм инде, күрмәде, күреп калмады, конечно, но мне кажется, ул гелдә ишетә, гелдә тыңлай, поэтому уның хыялы тормышка ашкан дип уйлыйм. Һәм сез үзегез Башкортстаннан хәзер Казанда яшь буласыз, ләкин сез Мәскәүгә дә берничә тапкыр күчеп караганыгыз бар. Мин әлдә яшәйм анда. Ләкин хәзер барыбер сез бит инде аны Мәскәүгә тулысынча күчәм дип позицияләмисез. Теге Мәскәүдә яшим, Казанда яшим, Башкортстанда яшим. Но 2019-22 елларда сез тулайым Мәскәүгә күчеп китәм дигән сүзләр дә бар иде. Һаман да шуны сөйлиләр. Кичә генә шундый статья чыкты әле. Да? Анда рейтинг «Самые влиятельные люди татарской музыки» дигән һәм анда да менә ул күчешләр турында әле язалар. Юк, мин Мәскәү минең һаманда беренче урында тора, яшәү турында. Шуның өчен Башкортстан еще раз әйтәм, ул минең туган ягым, туган ерем, туганнарым анда, дусларым. Казан миңа ошый. Все равно киләчәктә ул Мәскәүдә Конечно, Мәскәү, потому что это однозначно. Монда арасы, Казан менән Мәскәү арасы вообще якын. Хәзер еще трассалар бар, поезд, самолет. Хәзер вообще удобство. Шуның өчен күрше районга гына барып кайткан кебек хәзер. Юк, чынлап шулай. Поэтому Мәскәү ул минең өчен приоритет. Хәзер сез күбрәк кешене кайсына сарыф итәсезме? Реклама ягыннан да, җырлар чыгару ягыннан да. 50/50, 50/50. Рус эстрадасына күбрәк игътибар бирелә дип әйтә алмыйм сезгә. Юк, минем ровно 50/50. Почему? Потому что беренчедән концертларыма татарлар да, башкортлар да килә, руслар да, төрле милләтләр килә. Шуның өчен мин только русча җырлыйм дип әйтә алмыйм, потому что уфтанмана кем җырлый потом. Кстати, кичә җырламадым. Да, кичә абый җырлады. Әйтәм, абый, давай. Сез әйтеп булмый. Абый, проходите, конечно, давайте. Әлбәттә. Башкорт телен, татар телен мин никогда да ташламаячакмын, потому что башкорт-татар халкы мине күтәрде. Мына бүгенге көнгә тиклем ушундай статуска күтәрде. Шуның өчен әйтә алмыйм никак. Как мин Монда инде совесть рөхсәт итми. Совесть та минең үземнең күңелемдә вот моң дигән нәрсә бар. Без татар башкорт көйі менән үстек инде. Мына национальность яктан биш беләм. Каным, поэтому даже русча җырлаганда минем барын ниндидер кайбердә акцентта килеп чыга, поэтому все-таки күңелем
Бұл яқтыққа все-таки. Менә мин шундый теория ишеткәнем. Менә син үзеңне ниндидер яңа, мәсәлән, син академ җыр белән шөгыльләндең икән һәм эстрадага күчәсең икән. Яисә син, мәсәлән, татарча җырладың һәм рус эстрадасына күчәсең. Син үзеңне менә шул яктан гына күрсәтәсең һәм позицияләндерәсең дигән. Син теге ягын, мәсәлән, татар җырларын, академ җырларын күрсәтмәскә тиеш, чөнки менә аудиториялар катышмасын өчен һәм алар буталмасын өчен. Сез мондый нигә ничек карыйсыз? Менә миңа калса рус һәм татарча җырлар җырлар да шулай ук, мәсәлән, син үзеңне рус җырчысы буларак күрсәтәсең икән, инде теге татарча җырларны әзрәк күрсәтергә кирәк. Һәм әлбәттә, сез хәзер рус җыры чыгарасыз икән, Татарстанда да аны тыңлыйлар. Ә менә Мәскәү аудиториясе алар керәләр, мәсәлән, социаль җилләргә, һәм алар анда татарча җырларда, башкортча җырларда күрәләр, һәм аларны бу бутамый микән? Менә шуны. Потому что, мне кажется, менің көп, кстати, вот, көп дуслар Мәскәүдә, олар гелдә уфтанманны рәхәтләнеп җырлайлар вообще. Гелдә әйтәләр: "О, уфтанма идет". Поэтому все-таки артистның ул барыр үзенең стиле булырга тиеш, наверное. Һәм монда инде тел генә түгел, нинди тел булса да, хоть башкорт, хоть русча, хоть татарча, барыр тавыш, тембр, стиль ул бер. Шуның өчен халык, вот, например, мин вот арашны тыңлайм да, ну мин яратып тыңлайм. Электә әле дә охшай инде. Кстати, уйда булганы юк, никогда уйлаганым да юк. Нәрсә турында җырлый икән дип. Вообще мне даже кызык та булмаган. Буны миңа охшый вот. А если есть хиты и на татарском, и на башкирском, и на русском, тогда люди... Вот это очень важно. В вашем случае это сработало. Вообще очень много татарских артистов пробовали. И это настолько... Не то, что песня не зашла, этого даже никто не заметил, что они там что-то попробовали на русском. Но потом там через много лет они там рассказывают: мен бит рус эстрадасы начал корадым, лекин мен бар татарны сойладым анар. Но по факту онда просто алар жия алмадылар бир нәрседе. Да, а вот черноглазый, например, тоже это же на весь мир. Если бы хитов не было бы, тогда да, я бы тоже так сказал бы. Я вернулся. Туган телимдә җырлыйм. Но мен уже күрсәттем, что мин рус телендә. Ну, бәлки теге рэпер булырга җыенсалар. Рок. Прям именно алар меняет стиль музыки. Телне алмаштыралар. И шуңа күрә әле теге по стилистике звучания тоже зритель аңлый алмый, что ул бер җырчы. Мәсәлән, он там пел рэп, а потом на инди переходит. А мен по-другому делаю. Мин веду не несколько артистов, да? Мин делаю несколько жанров. В Велвингре несколько жанров. У меня, например, патриотик жанр есть. Дом родной, Олег Газманов, «Звездочка в стакане». Вот, например, у репертуар идеально подходит там 9 май, вот такие патриотичные бәйрәмләргә. И мин тагын да андый җырлар язачакмын. Шунда еще Велвингреда еще күп жанрлар булачак. Патриотический. Русча әйтим инде, это сходит вам с рук. Миңа калса бу гаҗәеп, чөнки менә бит инде күп кеше менә мин үземнең жанрымны тотырга тырышам, чөнки мине хатын-кызлар гына тыңлый, алар мин мачо гына булам. Мине теге яшь үсмерләр генә тыңлый, мин анда ниндидер клубный музыка гына ясый алам дип, һәм алар чыннан да бик тырышып менә бу стильне тоталар, чөнки алар югалтырга куркалар һәм аудиториясыннан ниндидер осуждение, гаепләүләрне ишетергә куркалар. Yok, мин тоже могу куркырга, то есть мин тоже рискую, поэтому просто артистка шул нык күп эшләргә тиеш, постоянно эшләргә тиеш. Даже бер стильдә эшләсә, ул күп эшләргә тиеш. Мына елына не только бер 500 җыр чыгарга тиеш, ул должен 25 җыр чыгарга как минимум. Һәм инде мин гелдә әйтәм, вот 10 җыр эшләдең, обязательно берсе залетит, да? Берсе обязательно халыкка керәчәк.
Ну, никогда не бывает. Үш жерден бері залетит. Не бывает так. Ну, ул аудитория булсадыр. Сен менә өйдә утырып мин бүген җырчы булырга уйладым да, һәм хәзер Хәзер столько возможностей. Мен никогда не поверю, что менің ақшам yok, менің нәрсәм yok. Хәзер возможность миллион. Вот элек мен өйрәнгәндә ничек җыр язарга. Мен библиотекаларга барып, китаплар алып, шуның, ну, шулай өйрәндем, компьютерда ничек язарга. Рынокка барып, дисклар сатып ала торгайным. Ну, обучение. А хәзер интернет тулы. Хәзер чат GPT, хәзер бер бар. яктан яхшы, икенче яктан хәзер җырчылар да шул кадәр күп кебек, син анда кысылып куядыр. Мин дә бар бит әле монда дип. Вот. Мөмкинлек юк кебек миңа калса. Бар. Вот даже мен вроде бы вот хәзер стиль бар беренене, да? Вроде бы вот попал в стиль, да? Но ул стиль уже все, уже прошлый, сейчас уже новый стиль. Шул кадәр тиз үзгәрә. Тик нык тиз үзгәрә. 3 ай бер стильгә вот әлеге заманда, потому что ну, социальные сетьларда вообще нык стильләр үзгәрә. Поэтому надо эшәргә. Һәм мин менә бу тема буенча Нурминский белән дә сөйләшкән идем. Аның да шундый теге тарихы инде. Мин менә бер җыр яздым да, икенче көнгә уяндым да, аны инде бөтен кешелек җырлый иде. Һәм әлбәттә бу шундый теге матур тарих. Һәм сезнең яктан да менә сез кичкенә егет 14 яшьтә яза башлыйсыз һәм ничектер бу уңышка китерә. Сразу түгел инде. Кинофильмнардагы кебек шундый тарихлар. Менің 14 yaşta уже менің bir альбомлық жыр яздым. Но это вообще ұзақ işленген жер. Мене оқытушы математика классный руководитель. Ол мне гілді тройки ставила, но гілді талант яғынан көре тұрғаны. И, короче, знаешь, что сделала? Менің маманы шақыртты мектепке. Я так думаю, наверное, сейчас ругать буду, да. И әйті мамаға. Это где-то вот в 7-8 классе. Менің вот телецентрда бір подругам бар, говорит. Ол радиоведущая. Әйне, олыңна апарып көрсетіп қарайық, жырларын алсын да. И все. Мама айтайды, вот ертеге барып қарайық. Вообще не понял, что за разговор. Потом, хоп, телецентрға келдім Башқұртстанда, Уфада. Анда мені классный руководитель сөйдім. Опа. Ол айтайды, говорит, таныштырды мені. Телеведущий или радиоведущий апа білен. И это вот жырларыңызды көрсәтіңіз, мен көрсәттім. И ол радиоведущий апарды телецентрда отырған бір звукорежиссер. И в общем, шулай цепочка келіп шықты. И шул звукорежиссер ишеттілі, говорит, да ладно, говорит, сам делаешь, что ли, говорит, ты же маленький еще, как ты сам? Я говорю, да, дома вот сижу. Он говорит, все, давай пишем, записывал. А менің ол вақытта яздырыға микрофон жоқ еді. И это все записываем, мне это да ладно. А он вақытта Ғалинур Еламанов такой, знаменитый артист уже Башқұртстанда. Я такой, мам, прикинь, вот Ғалинур Еламанов записывает. Яздырдық та, и шул звукорежиссер Ғалинур Еламанов говорит, хәзір мен главный редактор шақырам, говорит, мәйті, и шақырдылар, көрсетті жер, который мен ішәнім, ол яздырды, и радио редакторға. Ол айтты, это же хит, я говорю, а я же школьник, не понимаю. Он говорит, все, бар, қайта тұр, кеш күні сағат 9-да радионан өзінің жеріңнен ешітер. Неде шырыйды ол, бізің Мұхаббат ұшайарма, пока мұндай, наверное, білмейлі. Біз қойырбыз сізге, өзімізді табырмыз. Мұхаббат ұшайарма. И қайттым үйге. И радионы включаю, говорю, мам, давайте включаю. И по радио моя песня. И вы видели бы мое состояние. Я просто вот так по дому весь прыгал. И шундай моментлар. Мені шул хәтлем илһамландырды. Радионан жырымны, өйдә язган жырымны радионан ишетү. Сіз көрдіңіз, нинди путь был? Бүгінгі күндә ниндидер популярлыкка ия булыр өчен монда продюсерлар аша эшләргә кирәк, һәм бу реклама гына түгел, төрле музыкаль площадкаларның да алгоритмнары, социаль челтәрләрнең да алгоритмнары. Менә бу фикер белән килешәсезме? Мәсәлән, Айолла төркеменең җыры каядыр стратосферага чыккач, һәм аны бөтен кеше тыңлый башлагач, күп кенә башлап килүче артистлар һәм ничә ел дәвамында җырлаучы артистлар төрле рилслар тыга башладылар. Әлбәттә, бу продюсер проекты һәм бу
бу җыр ни өчен шул кадәр популяр булуы аңлашыла бит инде. Әмма без күпме ел көч түгеп эшлибез һәм бу моның кадәр эффект китерми дип. Сез килешәсезме, продюсерсыз һәм ниндидер продюсерлык алымнар кулланмыйча бүген популярлыкка ия булып булмый. Примерда бар и продюсерман, кем стрельнул, да, и бар артистлар, которые продюсерсы, что ошиб киттеләр. Но яшь артист кеше обязательно. Минем уйлавымча, эргәләк кеше булырга тиеш обязательно, потому что артисту ни в коем случае акча сынарга тиеш түгел. Ул уйларга тиеш түгел. Кайда мына ничек радиога бирергә, ничек договорлар төзергә, уны турла уйларга тиеш түгел. Артист просто рахатланып, шатланып, көлеп, җырлар язарга тиеш. Представляете, вот 18 яшьлек малай, например, аның башына иде документтар, акча, шул нәрсәмен грузить итә башласаң, onun da icatка вакытта телектә калмаячак. Телектә калмый башла җитмәй, уның сумасы юк. Ләкин монда бит инде кабат акчага терәлә бөтен әйбер. Акчага терәлә. Вот даже Элвин Грейда Татарстанга кергәндә, ну, акчасыз монда кире булмайды. Прям нормальный сумма акча салдык, клип төшерергә, бөтен радио, телевидениега, ротацияга акча бирергә. Ровно килдек тә, акчалар бирдек тә, bir яңа җырман просто бердик тә, и шундый эффект Элвин Грей башланды. Ну, мин никогда не скажу, мин никогда әйтмәйм, что мин үзем генә эшләдем, бер үзем. Никогда, потому что безнең командада булган кешеләр, һәрбер кеше үзенең эшен бик әйбәт башкара, и команда булырга тиеш всегда. Даже вот аранжировка ягынан да минең команда бар. Улар, мин пока гастрольдә минең җырлар эшләнә, например. Пока гастрольдә там документлар эшләнә, юридический вакыт яктан, бухгалтер отдельно, весь эш. Һәрбер кеше үзе эшләргә тиеш. Но опять-таки әйтәм, что безнең эстрадала бар шундай артистлар, которые үзе бухгалтер, үзе юрист. Әлеге вот даже татар эстрадасын алганда, күп артистлар именно уже именитые, знаменитые артисты, которые даже народные заслуженные, даже уларның да документларман проблема. Просто уларга берут, подсовывают. И вот шундай яшь кешеләргә тоже могут взять и подсовывать. Менә шул яшәгәндә шуннан да куркасыңдыр син. Кемгәдер ышанасы да килә продюсер кирәк. Теге җүнле кешемә ул аңа ышанып буламы, шулай ук куркыта. Понятное дело, что ул кеше неопытный, яшь кеше. Но ничектер Ходай должен же связать шул кешеләрне, кәрәкле кешене. Конечно, шундый да опыт бар, что минеке түгел, а вот дус кешеләрнеке, артистларнеке, что подписали договор, и хәзер судиться итеп йөриләр. Вот әле мин вот күпме җырларны җырлыйм, да, элекке. Уларның барсының да правалары юк. Хотя улар шундый легендар җырларның авторлары. Вот как взять свою квартиру, записать бір кеше. Вот мин, чтобы бір җырны җырлар өчен, мин обязательно сүзләр авторына барып, хоть кайда яшәсә дә, өенә, авылгамы, хоть кайда ул авторны табарга тырышам, сөйләшәм. Ул рөхсәт бирсә, подпись, потом инде музыка авторын эзләйм, либо уларның наследникларын, улынмы, там, туганнарын, и шулай еләп, җыеп Менә бу темага сөйләшәсем килмәгән, чөнки ничә интервью карадым, бөтен җирдә скандаллар дип башлыйлар. Мен әйтәм, моны йөз сөйләштеләр, инде сөйләшмим. Ләкин 4 көн элек туган як җыры буенча бит әле яңа пост чыкты. Һәм сез бу сорауны яптыгыз, һәм монда килештегез, һәм ике яктан да претензиялар калмады, һәм права ягыннан да бөтен сораулар да шишелде дигән пост чыкты. Сәбәбе нәрсәдә булды? Менә мондый озак айлар барган 2 ел. Проблеманың 2 ел. 2 ел үтте. Ровно 2 ел. Һәм менә анда язылган иде, сезнең коммуникациядә катнашкан кешеләр, бу сезнең як кешеләрегез булгандыр инде, бу сорауны сезгә дөрес түгел һәм җиткергәннәр дип. Ну, наверное, бер-берсен дөрес аңламаганнар, наверное. Бу сезнең, мәсәлән, сезнең командадан булган кешеләр һәм барс
Барс Медианың кішілері. Неше кішілді сіз ұшырашып, өзіңіз Просто күріштік та. Давай. Що, согласен. Конечно. А? Ушанмаймын мыңа, конечно. 2 ел сөйлеш алмайша, аннары бір секундта шылай тұрып. Yok, просто, yok, если честно, шла вот именно сөйлештік. Ну, 3 сағат бойы сөйлештік, конечно, вот отырдық. Біз өзіміздің яқтан айттық мнениені оларны тыңладық. В общем, келештік, вот реально. Просто 2 ел бойы лично өзіміз сөйлешмәнге, наверное, вот в этом и проблема была. Қазір міне бұл сұрауда, бұл сөйлешуні дұрыс алып бармаған кішілер қойдасың енді қазір? Олар әлі существует ма сіздің тұрмышыңызда? Молодец. Жоқ? Жоқ. Һәм енді мен ойлап қойдым, өзіме айттым, что следующее, любая договоренность только в присутствии меня. Біздің 3-ші нұқтабыз татарша күйлер ойнай башлады. Жанға рахат болып кетті біз туған ауылымда. Конечно. Оқу, іш, бікілер, шәһәр ритмі, шексіз ширатлар. Қой вақыт барыбыздың да тұрмыш мәшәқәтләрінен туып ауылға қошасы келе. Һәм бұл шырақта қозанлыларны ояқлар өзінен өзі туған ауылым комплексына 18-ші ғасыр мұхитіне алып келе. Туған ауылым кішкене генә булса да көп кенә шәһәрләрне уздырып, дөнья рекордларын қойған ауыл. 24 килограммлык ішпішмақ, 60 килограммлык қыстыбый, 150 килограммлык дұшмақны тоғын қойда көргеніңіз бар. Мен же ауыл малай. Реально. Пешенішеліге, навоз көрерге. Бірде көз алдына кетіріп бұл бедірісіңін өйткенде. Жоқ, есі біз шул ішін ішлемәсек, бізні клубқа жібермейлер. Ол да бет өзіміздікі ғадиви ауыл малай екен. Конечно. Мына менің Мәскеуден түрлі яқлардан қонақлар келсе, мен сразу туған ауылыма татар кухнясын көрсетірге, мында жерлар сразу, чтоб окунуться прямо мында келерге керек. Сіз өзіңіз боласыз ма соң? Мында көбірек туристлар Мында болады. мен всегда мында болам. Шакура көрәсіңіз келсе, Элвин Грейні, сіз туған ауылымға келіңіз, мында бізді бүтін яқтан түшірелер, олар қазір білелер енді Элвин Грейні қоя ергені. Қойшан шылатып, Элвин Грей меңа шейшіртір идеалі. Мен мұны ойрым ғына өзімнің сәйшілтерлеріме істейм, тапшырып түшіргенде түгілі, әміне шылай бүгін шейге шыраштыға әлі Элвин Грей білән деп. Шақырып тұрыңыз. Типичный воскресенье. Сен ижатыңның дауымында ғымымен бек көп дуэтлар шығарған едің. Лекен соң уақытта нәк міне рус эстрадасы артистлары білән, һәм нендейдір тегі танылмаған артистлар білән түгіл, әшәп-шәп бітіні біз білген артистлар білән, бұл мәселен Артур Пирожков, Олег Газманов. Міне ол коллаборациялар нешік барлыққа келді? Дуслар аша. Мына, например, Мәскеуде Александр Лев Коноваловна эшлейм. Хамиде менің жерлар бар, вот әлі багажда. Мен оларға айтам, слушай, вот с кем можно спеть эту песню? Он говорит, о, давай Олегу позвони, говорит. И он говорит, ул жіберейін. Тут никакого нету, там айдегі сізге ақша, мына айдегі... Мен шылай деп ойлаған Жоқ енді. Только вот дуслар аша. Потому что жерші кішіге, меня, например, если жер ошамаса, но я его не буду петь. Әміне мәселен, сенен көпке популяр болмаған артист сеңа тәқдим етсі. Мәселен, қоршылай тұрғанына артист, ол сеңа жыр оп келе, ол сеңа жыр ұшый, лекен, нендейдер аудитория яғынан бір нәрсе кетірмей шәйді бұл сеңа. Но ол яқтан уже надо думать. Анда түрлі варианттар бар. Но мен сразу гарантировать ете алам, что менің аудитория сиңа көшешек. То есть нужно договариваться сразу на берегу. Но мен могу предложить так. Например, я же артист, әйбәт жыр, давай мен сенің жырлайым, только сенен клип. Ну, чтобы просто так болмасын, андай опыт өзімдәлі болған бар. Вот кімменен эшләттім, вот ровно шундай тақдимдар меңелер берілер. Мен айтам, хорошо, я сниму клипы, давайте делайте. Нешік мен Олег Газманов, Артур Пирожков ішлеу процесс? Очень простой кіші. Мен оларға жер жібергенде, олар барысы да изучать тіп алдылар. Кім, неше концертлар, вообще был, откуда взялся вообще. Олег Газманов самый простой был. Поэтому, Олег Михайлович, здравствуйте, у меня есть песня. И я говорю, мне кажется, она вам очень подойдет. Он говорит, давайте отправляйте на «вы» пока.
И все, перезвонил через 5 минут. Мне нравится. Давай пишем. Я такой, да ладно. Я же сначала эту песню Лепсу предложил. Он говорит, слушай, у меня в последнее время столько патриотических песен, говорит. У меня, говорит, завал, их много. Я говорю, Бұл шулық жеріне тәқдім еткеніңіз ме? Ол Олег Газмановқа көбірек тур келеді болып шықты бит әлі. да. Ондай артистпен коллаборация барлыққа келе екен, сен енді олдан ойлап қоясың. Бұл меңа шының қадар тыңлау кетірір, бұл меңа шының қадар подписчик кетірір деп. Міне сен ойлаған сон келді ме бұл коллаборациялардан? Там другая реакция. Не про монетизацию, там про другое было, наверное. У меня были патриотические жанр, чтобы я мог выступать там на таких концертах. Потому что как только наступают такие День города, допустим, да, праздники, там не приглашают меня. А я понимаю, почему, потому что менеджерлар это в основном махаббат и секретарь. Вот. Мен, наверное, бұл жақта больше ойладым, чтобы көбірек шақырсын. Артур Пирожков біле мақсат нәрсе дейді? Мақсат, аудитория, обмен. Сіз шулай бірнеше кішіге тәқдим етіп қарадыңыз ма? Есі сіз мене нәқ ол артист біле ішкісіңіз келеді ме? Самое первое мей Лолита. Но потом мы такие, слушай, это же прямо вот Ешептура же, это же женщина-магнит. И что это прям сразу аранжировщик Тараша, выход того. Вот тәқдим еттік, ол тоже сразу айтты. Классно, поем тебе. Айдар Абыгалимов білен сөйлескенде интервьюда қоя аудитория тамашашы жылырақ қабыл ете. Мында Татарстанда ма, яйса Башқұртстанда ма? Ол айты әлбәтте екі жерде де яқшы қабыл етелер, лекин бәлки өзім гіл Башқұртстанда тұрғаш, татар тамашашысы мені тағында күшлерек қаршы ала. Бар ма айырмасы? Меңа қылса бардыр. Меня почему-то как будто... Мына, например, Башқұртстанда гастрольма шыққанда менің программам максимально башқұрт тілінде. Мен көріп тұрам халықты. Прямо, говорит, удивленеке. Татарстанға келгәш, мен татарса программа. И поэтому... А именно... Қабыл ету нешек, мне кажется, бірі. Бұлай тұрып биг ос артист ясы, әр бір жүр диярлік татарша версиясы бар, һәм башқұртша версиясы бар. Это да. Şu qadarına dürüst işleydi, o bir kişini öpkeletmeyim alay. Ұзақламай менің яңа жер шыға. Сені хочу деп атала. Бірінші жерлар, үндір тәсі жазылған. Как раз ұзақламай мен ол жерларына Яңа шығарсың. Яңар там ей. Тыңлап қарағыз, там нормально. Тыңлап қарағыз. Мене менде қорқып тұрам, енді біздің каналлар мұны цензура көрірмей кетті. Екінші жер бермедің деп атала. Estağfirullah. Bu oyunda başka jırların ismin sıramayım men. Hazır indi tapşırı ahırında bire тұрған сұраулар. Сенің тұрмыш фәлсефең нәрсені? Кешілікті болып қаларға. Самое главное. И айтқан сөзіңді тұтырған обязательно. Как у всех нормальных кешілерді енді. 10 жылдан соң сені кім боларақ көресің? Наверное, шулай концертлар қойырға, потому что все-таки... Бизнес яғына кетіру yok. Бизнес яғын болар ол. Ну, мне кажется, артист, кто уже заболел этим концертом, он уже не уйдет от этого. Это очень... бесшумный шейбіз. Ну и параллельно бір артистіне үштіріге. Ол яғын обязательно. Бизнес... Какой мен жерсе? На всякий случай сұрым бәлки міне әлмәтте тұрушы бірер нефть вышкасы сізнікідір. Біз білмейші қоларымызды. Бізді Радик Мухарлямович білем, Радик Мухарлямович қонақта қоршы алды. Хәм ялышпасам сіз бит дуслар? Конечно, дуслар. Сіздің туған күніңізде де Радик Ерш? Жыл сайын. Да, жыл сайын Радик келе. Концертларын отменяет. Я Хусейнбек удобно родился. Августа. Да, в конце. Бітті концертларын. Да, сентябрьда башлана. Хәм мында еш боламды Радик, дұрысын сөйлей ме? Дұрысын сөйлей. Изелемлен всегда бұнда. Вақыт болғанда
Дуслар белән. Дуслар киләләр монда инде, рәхәтләнеп. Радик Мухаррелович менән гелдә только про творчество разговариваем, наверное. Да, Всегда только о творчестве. да. У меня килгәндә гелдә. Вот у меня новый проект, у меня новые песни, тегелей была там, я там-то. Он, мне кажется, больше меня гастролирует. Не, меня надо вовлекаю еще в свои проекты, я стараюсь, да. У нас сейчас Радик Мухаррелович, келяна наши детские мероприятия, балалар когда біз жиябыз, мында праздниклар. У нас есть еще те проекты, которые мы пока еще не афишируем, которые будут в ближайшее время. Ну, есть у нас и коллаборации, да, скоро. Бүген бірінші тапқыр. Бұл енді Радикның кең көңілі кіші болуы білән бәйлі. Біз бүгін бір генә бүләк түгел, ике бүләк қалдырабыз. Һәм аның икісі де туған ауылымда қашырылған болашақ. Бірсі ішкі яқта. Сіз ресторанға кірәсіз дә, менә монда шундый мотор милли шыршы бизәлеп тора, шуның астында. Бірсі инде тышкы яқта, анысын соңрап күрсәтербез. Һәм иң мөһиме, нинди бүләк? Бүләкләр инде минең концертыма шақыру билетлары пригласительные 17 апреля Казань Экспо концертына. Хәзер моны теге үземне тутып торып, үземә ничек алып китмәскә бу бүләкне. Сине тоже шақырам. Менә бит. Әйдә кошырык. Шыршасына Кыш бабай буларак. Мин Кыш бабайбы. Әйе. Так подальше туда. Һәм инде икенче бүләгебезне кая кочырабыз? Бу шулай ук шақыру билетлары, әйеме? Әйе, шақыру билетлары. Оның урынына булачак инде мына шундый Акдус йортында. Акдус йортында, әйе. Сез туган авылым территориясында менә бу Акдус дип язылган будканы эзләп табыгыз һәм билет шуның эчендә булачак. Көтеп калам, 2 билет. Шәбрәк табыгыз. Так. Там собаки нет, надеюсь, да? Хәбрәбез инде. Опа! Хыйшиксез, безгә языгыз, яисә Радикның үзенә языгыз. Менә мин таптым бит, мин киләм бит синең концертыңа дип. Без сезнең өчен хыйшиксез шатланачакбыз. Һәм инде менә бу матур мизгелдә тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Шуннан да рәхәт булды. Мин башта бик борчылсам да, миңа калса синең белән аралашу, белмим, сиңа ничектер миңа бик рәхәт булды һәм бер нинди дә теге йылдыз ширләре сизелмәде һәм менә гади авыл егете булып чыкты бит ул. Сезгә зур рәхмәт. Һәм инде хөрмәтле дуслар, сезгә дә зур рәхмәт бергә булганга. Концертларыбызда көтеп калабыз һәм инде яңа еллар белән сезне.